Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Газиз кардәшләрем. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакытны сугыштан соң әсирлектә бер хатын-кызны күрә. Күрә. Һәм шул хатын-кыз бер баланы карый, икенче баланы карый. Бу хатын үз баласын югалткан иде. Бу хатын үзе әсирлектә, коллыкта, ягъни үзендә бер нәрсәсе юк. Иллә мәгәр шул бала. Ире бәлки сугышта үлгәндер инде. Һәм ул бер, бер баланы карый, юк, аныкы түгел. Икенче баланы карый, ул да аныкы түгел. Өченче баланы карый, ул да аныкы түгел. Аннары баласын табып, күкрәккә кочаклый да һәм имезә башлый. Шул вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорау бирә. Сез ничек уйлыйсыз, ди? Менә бу хатын-кыз үз баласын утка ташлар и микән? Уйлап карагыз әле, ташлар и микән ул? Әле генә югалткан иде. Бер нәрсәсе юк. Фатиры юк, машинасы юк, акчасы юк. Ире белмибез, исәнме, юкмы әле. Алып кара әле шул хатын-кыздан баланы. Ут дигәндә түгел әле. Алып кына кара. Ул сорау бирә, утка ташлар иде микән? Шул вакытта сахабәләр җавап бирәләр, әлбәттә, юк, ташламас иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи әйтә, Аллаһ субхана ва тааля үз колларына карата, менә бу хатын-кыз үз баласына караганда да мәрхәмәтлерәк. Менә бу вакытта бу хатын-кызның нинди мәхәббәте, нинди хисе менә бу балага карата? Әле генә бит югалткан иде. Аллаһ субхана ва тааля мәрхәмәтлеге һәм әлбәттә мәхәббәте дә безгә карата тагын да күбрәк. Ягъни нинди генә көч мәхәббәт ягыннан булмасын, мәрхәмәтлек ягыннан әни әти әтиләребездән. Әлбәттә, аларда иң зур дәрәҗәдә. Башка кеше белән чагыштырганда, әни әтиләребез безне иң көчле ярата торган, Иң көчле, иң зур мәрхәмәтлек алар безгә күрсәтәләр, безнең гаепләребезне белсәләр дә. Ләкин аның, аларның мәрхәмәтлеге, аларның мәхәббәтләре Аллаһ белән чагыштырганда да якын тормый. Чөнки шул ук әни әтиебезне безгә кем бирде? Аллаһ субхана ва тааля. Кайда гына без булмыйк. Иртә белән торып, ятканча кадәр, ятканда да, йоклаганда да гел Аллаһ субхана ва тааля үз мәрхәмәтлеген безгә күрсәтә. Ашыйсың, ашый аласың, йоклыйсың, йоклый аласың, йөрисең, йөри аласың. Бер авырлык килә икән, сабыр итә аласың. Ул да сыйфатларны безгә кем бирде? Әлбәттә, Аллаһ субхана ва тааля. Нинди генә авырлык булмасын, иң бәхетле без кешеләр. Иман китергән кешеләр. Ни өчен? Чөнки бездә гел бар шул, кемгә без мураҗәгать итә алабыз. Һәм мураҗәгать итеп, җавап та ишетәбез, җиңеллек алабыз. Авырсаң да караватта, авырган вакытта менә температура булсынмы, грипп булсынмы, бөтен кеше өйдән китә бит инде, син үзең генә өйдә каласың. Һәм дә шул хис, син үзең генә калдың дигән хис. Ул кешене бетерә башлый. Һәм менә шул вакытта сәҗдәгә утырып, сәҗдәгә төшеп, җылый-җылый Аллаһыдан ярдәм сорасаң, йөрәккә тынычлык барлыкка килә башлый. Аллаһка карата мәхәббәт уяна. Шуңа күрә авырган кеше, авырган кешегә дә ул авырлык та Аллаһ тарафыннан мәрхәмәтлек. Һәм сезгә сез белгән бер хәдисне искә төшерәсем килә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә әйтә, Сез биш, биш нәрсә килгәнче, сез биш нәрсә килгәнче, биш нәрсәнең кадерен, кадерен белегез. Ул хәдисне сез беләсез. Беренче нинди? Картлык килгәнчә яшьлекнең. Әлбәттә, яшь булганда изгелек кылып була, җыеп була. Бу зур нигъмәт. Ләкин шунда да сезгә әйтәм, картлыкның да нигъмәтен онытмагыз. Карт булу да бит ул зур нигъмәт. Ул бит бер сигнал. Син картая башладың, димәк инде кабергә якыная башлыйсың. Әле яшисең. Димәк, синдә вакытың тәүбә кылырга бар. Зикерләр кылырга. Әгәр дә син Коръән укый беләсең, ул Аллага шөкер. Яшьтән өйрәндең икән, картайган чакта нинди бәхет бит ул, ачтың да Коръән укып утырасың. Өйрәнәсең. Аллаһ турында фикерлисең. Оныгыңны өйрәтәсең. Балаң үскән бит инде. Вакытың бар. Әлбәттә, анда көч кирәк. Әлбәттә, син болай әйтә аласың, Эй, вакытым юк, биш баланы, я дүрт баланы үстердем, ниттем, вакытым юк та инде, көчем дә хәзер юк. Но син бит ул фурсатны югалтасың. Синдә оныкларың бар, өйрәтеп җибәр. Алар бит сиңа дога кылучы булып калалар. Изгелек җый инде бит, бераз гына калды бит сиңа инде яшәргә. Күпме сиңа? 60, 70, 80 яшьме? Изгелекне җый инде. Бит бераз гына калды, өйрәтеп җибәр балага дога кылырга. Ул бит сиңа догачы булып кала. Дога кылмаса да, син өйрәткән нәрсәләр сиңа изгелек булып торырлар кыямәт көнне. Вакыт якыная бит инде бу дөньядан китергә. Ул бит беренче сигнал бит. Шуңа күрә картлык та ул, җәмәгать, зур нигъмәт. Кайбер кешеләргә картлык бирелми. Кемдер утызда вафат була, кемдер егермедә, кемдер кырыкта. Ул зур нигъмәт, аның турында онытмаска кирәк. Һәм ул нигъмәтне безгә Аллаһ Субхана ва Тәгалә бирүче. Авыру килгәнче сәламәтнең кадерен белегез. Монда да көч-куәт, ләкин авыру булган вакытта да шул авырлыкның, авыру килүен, нигъмәтен онытма. Фурсат итеп кабул, кабул ит аны. Ни өчен? Чөнки шул авыр, авырган вакытта син үзең генә каласың Аллаһ белән бердәнбер. Дога кыл. Зикер кыл. Әлбәттә, авыр ни? Бер яктан, икенче яктан, әгәр дә син авырганча кадәр изгелек кылдың икән, берәр нинди намаз өстәмә укыдың, тәһәҗҗүд укыдың, берәр изгелек кылдың икән, ләкин авырый башлагач, ул изгелекне менә шул авыр аркасында кыла алмыйсың икән, син кылган шикелле изгелек сиңа язылып бара. Бер нәрсә эшләмисең, ә сиңа языла. Бу нигъмәт Аллаһ Субхана ва тарафтан. Фәкыйрьлек килгәнче байлыкның кадерен белегез. Әлбәттә, бай булганда изгелек кыласың, тырышасың. Ә менә фәкыйрьлек килде. Фәкыйрьлекнең дә нигъмәтен онытма. Фәкыйрь булганда да син бит Аллаһка шөкер кыла аласың. Бай булганда акча бирдең, садака монда тырыштың, мәчет төзедең, моны эшләдең, тегене эшләдең. Ә фәкыйрь булганда акча масраф итә алмыйсың. Димәк, зикергә күчәсең, Гыйбадәткә күчәсең, тәһәҗҗүдләргә күчәсең. Бай булган чакта да аны кылырга, әлбәттә, кирәк. Ләкин фәкыйрь булганда авыррак була. Синең күңелеңдә булган мәхәббәтең, күңелеңдә сыгынуың булган Аллаһка юнәлсә, аңа әгәр дә юнәлтә алсаң, ул зур нигъмәт булачак үзеңә. Чөнки син аңларсың, иң зур бәхет, ул акча түгел. Ул кирәк акча, әлбәттә, ашарга да, эчәргә дә, машинасы да кирәк, дөрес әйтмим. Ләкин син аңларсың, ул сәбәп кенә, ул средство гына. Бәхет иманда. Һәм фәкыйрь булганда син шуны аңласаң, бик зур бәхеткә лаеклы булырсың. Мәшәкатьләр, авырлыклар килгәнче, буш вакытның кадерен бел. Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм нәрсә әйтә? Аллаһ Тәгаләнең ике нигъмәте бар, күп кешеләр алар, аларның кадерен белеп бетерми, буш вакыт һәм сәламәтлек. Ләкин, әлбәттә, буш вакыт нигъмәт. Ләкин мәшәкатьләр килгәндә дә ул нигъмәтне онытма. Әгәр дә мәшәкатьләр килгәндә син дөрес итеп, динне белеп, Аллаһ кушканча, аларны чишә башласан, әҗере була сиңа Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән. Аның турында онытма. Ул да нигъмәт Аллаһ тарафыннан. Чөнки шул мәшәкатьләр булганда син җәннәт турында күбрәк уйлый башлыйсың. Син аңлыйсың, бу дөньяда мәңге булмыйм, бу мәшәкать узачак. Аллаһны искә алып, дога кылып, Раббим, миңа ярдәм ит, кылсаң, догаң да гыйбадәт булып китәр, Аллаһ бирсә. Үлем килгәнчегә кадәр. Гомернең кадерен белегез. Бер хәдис шәрифтә әйтелгән, үлемне искә төшерегез, аны искә төшерү дөньядагы ләззәтләрне оныттыра. Ләкин, әлбәттә, үлем килгәнчә кадәр тормыш белән файдаланырга тиешбез. Ләкин үлем дә бит нигъмәт. Менә уйлап карагыз, әгәр дә без бу дөньяда мәңге яшәсәк, әле 1000 ел дисәләр яшисең. Бу авыр түгелмени? Менә сиңа әйтсәләр, 1000 ел яшисең син. Ул сиңа кирәкме? 1000 ел буе бу дөньяда яшәргә. Юк, җәмәгать, үлем дә ул Аллаһның рәхмәте. Әгәр дә син изгелек кылдың икән, Алла бирсә, җәннәтле булачаксың. Тизрәк. Әгәр дә син гөнаһлы, әлбәттә, Алла сакласын, әлбәттә, газапка дучар булырсың. Гаделлеккә ирешәсең. Шуны шуның турында аңла. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә үлем бирде икән, ул гади нәрсә, ләкин ул да нигъмәт. Әгәр дә аның турында искә төшереп йөрсәк ешрак, шул вакытта, җәмәгать, Бөтенебезне, үзебезне үзгәртә башлыйбыз, гаиләләребезне үзгәртергә тырышырбыз, Аллаһыдан сорап. Һәм, әлбәттә, җәмәгать тә үзгәрә башлый. Яхшы якка, яхшы ысулга. Чөнки Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм безләргә әйтмәгән, каберстаннарга барып җөрергә. Каберстанга барып без нәрсә искә алабыз? Үлемне искә алабыз. Әле генә туганың монда иде, инде китте. Син дә китәчәксең. Уйла аның турында. Әзерлән. Чөнки бер вакытта бер сәхабә сорау бирә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи үлем турында, кыямәт турында. Бу әйтә, тукта ди инде. Син нәрсә әзерләдең кыямәт көнгә? Нәрсә син әзерләдең? Менә шуның турында уйларга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсә иде, менә шул авырлыкның да, авыруның да, картлыкның да нигъмәтен күреп яшәргә. Чөнки ул нигъмәтләрне күреп яшәсәк, куллана алырбыз алар белән, файдалана алырбыз дөрес итеп һәм киләчәктә хәерле нәтиҗәгә, Алла бирсә, ирешербез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бит җиңеллек тели. Коръән Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Әл-Бакара сүрәсе, 185 нче аять. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрберебезгә насыйп иләсә иде, Аллаһның нигъмәтләре белән дөрес файдаланып, алар турында онытмыйча, гыйбадәт кылып яшәргә, бу дөньяда да, киләчәктә дә бәхеткә ирешер өчен. Субханакаллаһумма бихамдик, ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.